Кімні көрем? Лилия Муллагалиева. Сәлем. Лилия, менә син һәрвакыт шулай шибәр булып каласың, сине ирең бик нык саклыймы шулай? Саклыйдыр инде. Мин бит аннан яшьрәк. Шуңа күрә яшь киенә торсын ди торгандыр. Ничә яшькә яшьсең? Иремнәнме? Әйе. 14 яшькә. 14 яшькә яшь. Тормышлар матур дәвам итәме? Аллага шөкер. Шулаймы? Мәхәббәтеңне таптың инде бит. Таптым, Аллага шөкер. Мәңге бергә булырга инде Алла Амин, белсен. амин. Кара әле, Лилия, сиңа күз тигәне бармы? Күз тиюгә ышанасыңмы? Ну, бар инде ул әйбер инде булмый калмый. Ышанам, чөнки концерт даже сәхнәгә чыкканда кай вакыт теге шундый я җиткерәсе килә башлый шундай, я шундый теге тамак белән бәйле шундый теге хәрәкәтләр булганы бар шулай, теге я җырлап торганда инде. Шуңа күрә ул була торган хәл. Ну, һәрвакыт әйтәләр шин инде әйберләр тегеп куярга, или янда булавка кыстырып чыгарга кирәк дип, костюмнарда минем тегелгән инде анысы. Шулай. Ну, булгалы инде. Энергетикадан тора, ул күздә тию түгел. Төрле энергетикалык кешеләр яши, утыралар ич концертта инде. Булай теге бузымнар бирәләр, чәчәкләр белән, анда ризыклар белән диләр, анда әйберләр. Алла сакласын, ышанмыйм, ышанасың да килми, Ходай күрсәтмәсен аны кешеләрдән. Бүген синең 3 балаң, әле әйттеләр тагын 4нче баланы табырга дип, син хатын-кыз буларак ниндирәк Лилия Муллагалиева? Без сине инде җырчы буларак беләбез, син супер. Бик яратабыз сине. Хатын-кыз буларак инде, гапади бер хатын-кыз инде. Қолымнан келген барсын да эшлим, кешеләр яратам, аралашырга яратам, балалар яратам, иремне яратам, дөньяны яратам. Шулай булырга насыйп булсын, һәм бүтән җырларны үзең язасың икән, әле генә белдем. Әйе, 90% җырларым үземнеке. Ничек пәйда була ул? Кайсы вакытларда? Безгә дә өйрәт әле. Шигырьне мин укыйм, язам, ул шигырьдән тора, күңел халәтеннән тора. Шуңа күрә моңланып йөрим, ла дип, шунда чыга. Сиңа кайсы ел фасылы ошый? Менә хәзер кыш көнендә без синең белән басып торабыз. Америка, Нью-Йорк. Нью-Йорк шәһәрендә хәзер Лилиядә Карнеги холлда концерты була. Мин алып барам. Габдрахим бабай, 80 яшьлек. Әйе. Монда тормышка ашырга кирәк. Америкага барып, татарлар белән хәрәкәт сөйләшеп алып барып. Кайсы ел фасылы ошый сиңа? Күңелеңә хуш. Кайсы да ярый, мин алтын көзне яратам. Жылы җәйне яратам, яшеллекне яратам язның, име. Менә аппак карын тоже яратам. Шуңа күрә Аллага шөкер шундый матур табигатьле җирдә яшибез. 4 ел фасылында күрә алабыз. Күрә белергә кирәк матурлык. Менә әле генә миңа шалтыраттылар. Алло, Лилия бер җырын, яңа язган җырның бераз генә җырласын әле диләр. Тыңлыйк әле. Бәхет өчен әллә күп кирәк, очучыга аяз күк кирәк, игенче бәхеттән исерә, яңа пешкән игмәк исенә. Бәхет өчен әллә күп кирәк, якты кыяр зәңгәр күк кирәк. Бәхет өчен әллә күп кирәк, якты кыяр зәңгәр күк кирәк. Бәхет өчен әллә күп кирәк, якты кыяр зәңгәр күк кирәк. Изге теләкләрең кабул булып, җирдә яшәү үзе бер бүләк. Молодец, субханалла.